Чаклар, бик яхшы. Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрованың 70 яшьлек юбилей кичәсе узды. Актриса кичәдә әлбәттә инде үзенең язмышындагы истәлекле вакыйгалар турында сөйләде. Безнең иҗат төркемендә әлеге кичәдә булып кайтты. Әлегедәй хәтерлим. Мин яшь чакта озын буйлы, төз гәүдәле, матур кызлым. Сәхнәдә ул уйнамый, ә яши. Табигый, һәр вакыт үзе булып калучы Фирая апа Әкбәрова. Бар гомерен багышлаган театрда, яраткан сәхнәсендә ул бүген йолдыз. Аллага шөкер, шушы яшемә җиттем дим. Аллага шөкер, әле исән сау дим. Аллага шөкер, әле эшләп йөрим. Мине яраткан тамашачым бар дим. Минем хәзер иң бәхетле чорым ди Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрова бәхетле елмаеп. Әмма тормышта аңа ачысын да күп күрергә туры килгән. Мин синең тәби йөреп киткәннәреңне дә, телең ачылганын да күрмәдем. 5 ел буена тамагымда бер төйер торды. Тамагымнан ризык үтмәде дип сөйли торган иде. Фирая апаның бәхетле көннәреннән берсе Казан театр училищесын тәмамлаганнан соң Камал театрына эшкә килү. Бала чагыннан хыялланган театрга артист булып килү бит ул. Миннән сораганнар икән, кайсы театрга барасың килә дип. Мин инде болай Камалга билгеле дип әйткәнмен. Мин аны үзем хәтерләмим. Әмма ләкин ал комиссияда шагыйрь Ринат Харис булган икән. Минем әрсезлегемә шапкатып, ул шуны исендә калдырган. Тәбәнәк буйлы булгангамы аңа еш кына малайлар ролен ышанып тапшыра торган булалар. Хәзер исә ул театрның алыштырылсыз әбисе. 60 ел гомер. Ул инде һәркем сукканлык вакыт. Менә әйтегез әле, ничек шул гомер эчендә бер-береңә кызык булып калдыгыз? Иң мөһиме, мәхәббәтне ничек югалтмаска? Сәгатьтә апабыз сирендә adi нәрсәләрне ул телгә сар. Ярак артык сәдикә күтүп сине балайса. Иң беренче чиратта бер-береңә хөрмәт булыр. Паша! Оялда. Иргә хөрмәт булыр Фирая Әкбәрованың спектакльләргә еш киләбез, күп еллар киләбез. Аның рольләрен күрәбез, һәр вакытта истә кала. Минем җырчы буларак та, актриса буларак та аны бик хөрмәт итәм. Рольләре шундый халыкча, күңелгә менә җылылык бирә. Үзенең йөзе шуның хәтле менә күңелгә инде бик ятып тора. Яратам, шуңа күрә килдем. Телевизордан да күреп менә прямо карап туя алмадым мин аңа. Яшьрәк вакытта аның рольләре бик юк иде. Мин әйтәдерим, ярар, түз син Фирая. Улгайгач, зур үрләргә үрләсең әле син дип, менә шушы көнне күрергә килдем мин. Шуның өчен сөенеп утырам мин. Сөенеп килде, шу хәле яратып, яратабыз без аны. Хөрмәт итәбез. Кемнән генә сорасаң да Фирая апа турында озаклап сөйлиләр, якты истәлекләр белән бүлешәләр һәм аңа озын гомер, саулык, сәламәтлек, Камал театрында матур иҗат юлы телиләр. Барбы шундый кешеләр менә Фирая апаны күрсәң, елмаясы килә. Янидер шундый яхшы энергетикалык шул Фирая апа. Сау сәламәт булсын һәм юбилей белән аны. Бер караганда уйный да кебек, шул ук вакытта уйнамый да кебек. Менә үзенең теге ниен, халәтен, үзенең тышкы фикерләрен, уйларын менә шул һәрбер образда җиткерә. Фирая апа ул бик эшчән. Яши дә бар бит инде. Текстлары күп булса да барыбер гел әзер килә. Яшьләргә гел үрнәк булып тора. Аннары ул бик шаярга ярата, анекдотлар сөйли.
Роль артыннан рольләр булсын. Мондый бәйрәмнәр әле тагын өстәлеп торсын. Аңа бәхетле, дәрәҗәле гомерләр теләп калам. Бүгенге шулар иде.